Татарстанның Кукмара төбәгендә туып үскән һәм инде бик күп авыртынулардан байтак халыкка азат булырга ярдәм итә килгән, күңеле саф, җаны изге булган Рафик әфәнде Миникаев белән очрашудабыз. Сәлам юлладык, Рафик әфәнде. Хәлләрегез әйбәттер дип ишетәсе килә үзегездән. Минем Аллага шөкер инде. Рафик әфәнде, менә бу тоемлау, кешеләргә ярдәм итә алу, давалау ысуллары, үзегезнең методика яшьтәнме ул? Ата-бабадан килгәнме, тамырларданмы сездә? Кайчан шундый көч барын үзегездә сиздегез? Бу хәлгә мин 1991 елны минем сеңлекәш мине бер җиргә укырга чакырды. Бу Киров өлкәсе Вятка Аланы дигән шәһәрдә шундый бер укытучы группа җыеп, шушы теманы калкытып чыгарга, сеңлекәш чакырга инде ул күктәр турында сөйли башлагач, мин үзем дә башта шикләнеп куйдым инде. Кая күкләргә менәсең нитәсең инде, җирдәге кеше. Мин гади җирдә эшләгән кеше инде. Табигать тирәсендә дә эшләгән кеше инде мин. Урман хуҗалыгында да эшләгән кеше, табигатькә якын кеше. Сеңлекәш әйткәч бардым. Вятка Аланы шәһәренә бардым. Беренче көннәрне үк безнең укытучы аудиториядәге безне күтәрде күккә. Шунда мин беренчеләрдән булып күтәрелдем. Күзне күтәреләсең. Теге күреп түгел инде, күз ачык хәлдә түгел инде. Тегендә күтәрелүгә мин күзне йомган хәлдә булса да бөтен нәрсәне күрдем. Үземә көч биргәннәрен дә белдем. Миңа күтәрелгәч, анда көч бирделәр. Мине тегендә күккә менгәч, ике кеше бик яхшылап каршылап, бер зур кеше янына бардылар, җитәкләп. Мин анда аңлашу инде сорау биреп була, аңлый алсаң аңлап та була. Мин үземчә инде, мине нәрсәгә монда килдәр микән диде. Сорадым. Унда миңа каршы килгән зур кеше инде кулында балдак тотып тора иде. Мин үземчә уйладым инде, минем гомердә дә кулга балдак киеп йөргән юк. Бу нәрсәгә балдак миңа бирә микән дидем мин. Сорау бирдем. Миңа нәрсәгә бирәсез бу балдакны диде. Алар аңлатты миңа. Сезгә менә шушы балдак нигезендә көч бирәбез диде. Сез балдакка карап аңа эндәшәсез дә, ул сез әйткән бөтен нәрсәне эшли торган була диде. Тегендә балдакны алдым да инде мин, рәхмәт әйттем дә, аннары төштем. Җиргә төштем дә, хәзер шуннан соң озак тормый, уже ачылып киттем. Кешенең бөтен гәүдәләрен сиктән торып, үтә күрә торган сәләткә килдем инде. Күп нәрсәне белә ала торган хәлгә килдем. Аннан әкренләп эшләп карарга булдым. Заллар җыя башладым, кешеләр кабул итә башладым. Шуннан китте инде. Спасибо вам за все, Рафик Минибаевич. Вы мне подарили жизнь. С вами счастье, с вами радость, и тепло, и красота. С вами молодость продлилась, жизнь продлилась навсегда. Вы целитель, самый чистый, самый верный и родной. С вами солнце, как богиня, свет несет над головой.